кеше улын ияртеп шәһәргә барырга чыккан икән. Баралар икән, юл өстендә бик яхшы бер ат дагысы ятканлыгын күргәннәр. Бу кеше улына күрсәтеп, улым, әнә бер бик яхшы дага ята. Файдасы тияр әле, ал аны, дигәч малай. Юлда очраган бар тимер тумырны җыя китсәң, иренмичә аны иелеп аласым юк әле, дип әйтте. Ул алмагач, бу кеше үзе алып куенына кыстырып киттеләр, ди. Килеп җиткәннәр бер тимерчелеккә. Әлеге кеше тимерчегә даганы 25 тиенгә сата һәм шул акчага чия җимеше сатып ала. Китәләр. Малай арттан, әтисе алдан бара, ди. Әтисе малайга сиздермичә генә чияләрне юлга берәм-берәм ташлап бара башлаган. Малай юлда яткан чияләрне берәм-берәм чүпләп бара, ди. Инде әтисе чияләрне ташлап бетергәч, артына борылып улына: "Менә шулай улым. Акылны хезмәт түкмичә генә алып булмый аны. Әгәр дә даганы үрелеп алырга иренмәсәң, бер үрелүдә эш биткән булыр иде. Менә син шул бер дага бәһасенә сатып алынган чияләрне 225 мәртәбә иелеп алдың инде. Бер иелергә иренсәң, 225 мәртәбә иелергә туры килер", дигәч, малайның йөзе чия кебек кызарды, ди.